галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмид сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер, һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләре насип итсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мусульман булып кына үлегез" диде. Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, бүген безнең җомга көне. Бүген безнең Шәввал аеның 1-нче көне, 21 апрель. Һәм менә Аллаһның рәхмәте белән зур, изге кунак Рамазан ае, без аны кадерләп, узатып җибәрдек. Кем дә кем, әгәр дә бу айны күркәм рәвештә гыйбадәт кылып, Аллаһның рәхмәтенә омтылып, тырышып үткәргән булса, ул сөенсен. Һәм аңа Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сөенечле хәбәрләр җиткерде. "Мен сама Рамадана иманан ва ихтисаба, гуфира лаху ма тaqaddama min dhanbih." Кем дә кем Рамазан аенда Аллаһка иман белән һәм аның әҗр савабына өмет белән Рамазандагы уразасын тотса ди, аның гөнаһлары гафу кылыныр ди. Шулай ук икенче бер хадистә әйтелә: "Мен кама Рамадана иманан ва ихтисаба." Кем ди Рамазан аенда намазларын торгызса, таравихларда басып торса, Аллаһы Тәгаләгә иман белән һәм аның әҗр савабын өмет итеп, аның гөнаһлары гафу кылыныр диелә. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, ушбу хадисләр безне сөендерергә тиешләр. Һәм безнең тырышлыгыбызны алга таба тагын да арттырырга тиешләр. Шуның белән бер рәттән, кем дә кем Рамазан аен ялкау рәвештә, кем дә кем Рамазан аенда изгелек кылмыйча, бушка, заяга үткәргән икән, ул кешеләрне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кисәтте. Һәм әйтә: "Кимсетелсен шул кеше ди, кем Рамазан аенда исән булып та, яшәп, Рамазанны үз башыннан үткәреп тә, гөнаһлары ярлыканмаса, ул кеше кимсетелсен" дип әйтә Пәйгамбәрбез. Бу кадәр мөмкинчелек, бу кадәр форсат була торып та, бармакка бармак, кылга кыл сукмаган икән, димәк, ул кешедә хәерлелек юктыр дип әйтә Пәйгамбәрбез. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, алга таба да бу безгә бер кисәтү булып торырга тиешле. Аллаһның изге вакытларын без күркәм рәвештә үткәрергә, ашыгырга тиешбез. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, Рамазан аенда башкарылган изгелекләр безнең масаюыбызга, безнең тәкәбберлеккә, безнең борыныбызны югары чиюгә китерергә тиеш түгел. Мин Рамазан аенда ураза тоттым, калдырмадым. Мин Рамазан аенда ифтарлар авызлаштырдым, ничәмә кешене ашаттым. Мин бер таравихны калдырмадым. Башыннан алып ахырына хәтле басып тордым. Ә син күпме? Дип, менә шушылай мактанып, менә шушылай үз-үзе белән горурланып йөрүчеләрне Аллаһы Тәгалә кисәтте. Аллаһы Тәгалә бу хакта булай дип әйтә Коръәндә: "Валитукмилул иддата валитукаббируллаһа ала ма хадакум валааллакум ташкурун." Сез ди, иман ияләре, мөселманнар, Рамазан аендагы уразаны тутырып битерегез дип әйтә. Калдырмагыз ди. Рамазан айы ничә көннән килә? 29 булсынмы ул, 30 булсынмы? Ахырына хәтле тозыгыз уразасын дип әйтә. Калдырмагыз көннәрен ди. Һәм Аллаһы Тәгалә сезне туры юлга күндергәне өчен аны бөекләгез дип әйтә. Бәлки шөкер итәрсез дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ягъни Аллаһы Тәгалә һидаят биргәнлектән без моны аңлап, biz bunu kabul itip, kanımızga singdirip, Allahu Teala Rabbimizni tağın da büyüklerge tiyişbiz.
тагын да рәхмәтебезне белдерергә тиешбез. Һәм Аллаһу акбар, әлхәмдүлилләh һәм башка зикрләр белән Аллаһның бу рәхмәтен без җәмәгать моны кабул итәргә, әйтеп торырга, белергә тиешбез. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, хәтта сахабалар, кемнәр алар булды ислам тарихында, нинди урын алар алып тордылар? Ислам өммәтендә иң югары, иң алдынгы кешеләре дә аларның изгелек кылулары, аларның никадәр намаз укулары, аларның никадәр ураза тотулары, алар китапларда билгеле, алар гаҗәеп. Аларның хәтта таравих намазлары безнеке шикелле сәгать ярым, 2 сәгать булмады, төне буена булды. Төне буена намазда басып тордылар. Шуның белән бер рәттән бер генә сахаба да үз-үзе белән горурланмады. Менә мин шундый яхшы, менә мин шундый изге, менә мин шундый тәкъвалы дип берсе дә күкрәгенә сукмады. Алар наоборот капма-каршы сүзләр әйттеләр. Алар әйттеләр: "Лауlallahu mahtadayna wa la tasaddaqna wa la sallayna fa anzilan sakinatan alayna." Алар әйттеләр ди, Аллаһы Тәгалә булмаса ди, без ди туры юлга да күнмәс идек дип әйтә. Садакаларын да бирмәс идек дип әйтә. Намазларын да торгызмас идек дип әйттеләр сахабалар. Димәк, мөхтәрәм җәмәгать, иман иясе һидаятның кемнән булганлыгын, изгелекләр эшләргә мөмкинчелекләр кем бирүен аңларга, сеңдерергә тиеш. Һәм шуңа Аллаһ Раббыбызны искә алабыз. Аллаһ Раббыбызны бөеклибез. Аллаһ Раббыбызга шөкер итәбез. Һәм бары тик Аллаһ ризалыгына гына омтылырга тиешлебез. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, Рамазан айы алды да узып китте, үтте, инде хәзер гади тормыш башлана дип кеше үз-үзен шайтан вәсвәсәсе белән тынычландырырга тиеш түгел. Чөнки Рамазан айындагы булган изгелекләр алар алга таба да дәвам итәргә тиеш. Рамазандагы булган тырышлык ул туктарга тиеш түгел. Һәм карагыз, Рамазан вакытында без тоташтан быелны 29 көн, башка елларны 30-шар көн ураза тоттык. Берәр кеше ач торудан, ураза тотудан үлдеме? Берәрсе вафат булдымы? Безгә нинди дә булса авырлык килдеме? Әлхәмдүлилләh. Исән сау, тәннәребез, кулларыбыз, аякларыбыз бүтән, бер дә авырмадык, бер дә ширләмәдек, бер нинди зыян килмәде. Таравихларда, намазларда басып торып, берәрегезнең аягы шиштеме? Берәрегезнең аягы авырттымы? Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. 20 рәкъәт басып тордыгыз, шулай бит инде. Таравихларын укыдыгыз, кыямнарын укыдыгыз. Димәк, кеше әгәр дә тырышлык куйса, әгәр дә үзенә бер гадәт алса, ул аңа ияләнә. Ул аны башкара ала башлый. Һәм шуннан соң шул гыйбадәтнең ләззәтен татый башлый. Һәм менә урысларда бик яхшы шундый бер әйтем бар да, выход из зоны комфорта. Әгәр дә без изгелек мәсьәләләрендә шул зона комфортадан чыкмасак, без ияләнмибез җәмәгать гыйбадәткә. Без ияләнмибез, нинди дә булса, Аллаһы Тәгалә кушкан гыйбадәтләргә, Аллаһы Тәгалә безгә фарыз иткән яки өмдәгән, мустахаб булган сөннәт гамәлләргә инде без ияләнмәячәкбез. Һәм шулай ук, әгәр дә ураза тоткан вакытта да biz менә шушы гыйбадәткә ияләнеп, хәтта бер көн, мәсәлән, мәчеткә бармый калсаң, таравих укымый калсаң, яки авыру сәбәпле, яки сәфәр сәбәпле бер көн уразаны тотмый калсаң, уже күңелең нәрсәдер тырный башлый. Уже нәрсәдер тынычлык югала башлый. Бөтенесе басып тора, мин өйдә ятам. Бөтенесе ураза тота, мин киттем, яки температура күтәрелде, дару эчәргә мәҗбүр булдым дип, кеше шитенсенә башлый. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Рамазан айы безне гыйбадәткә күнегергә өйрәтә. Һәм Аллаһ Тәгалә Әш-Шарх сүрәсендә булай дип әйтә: "Фә-иза фарагта фансаб" дип әйтә. Әгәр дә бушасаң ди, хәерле гамәлләргә омтыл дип әйтә. Моны тафсир галимнәре булай дип әйтәләр: Аллаһ Тәгалә монда ди, нәрсә ди? Дөнья эшләре белән эшлә дип әйтә. Дөнья эшләрен, дөнья гамәлләрен кыл, тормышыңны алып бар. Ләкин дөнья гамәлләреннән бушасаң, син фарыз гына түгел, нәфил булган,
добровольный булган, өстәмә булган гыйбадәтләргә дә омтылырга тиешсең дип әйтәләр. Фарызлар не обсуждается, фарызлар һәр вакыт үтәлә. Ләкин буш вакытың чыкса, ул нәфил булган уразасы булсынмы, ул нинди дә булса нәфил намазлары булсынмы, ул Коръән уку булсынмы, яки башка изгелекләр, менә шуны мөхтәрәм җәмәгать гадәткә кертергә тиешбез. Һәм галимнәр әйтәләр иде, изгелекнең кабул булу галәмәте ул ди, шул изгелек тәмамланганнан соң артыннан икенче изгелек эшли башлауың дип әйтә. Признак того, что твоя добродетель, твое благое дело было принято Всевышним Аллахом, что после окончания этой добродетели, после окончания этого благого дела, ты начинаешь второе благое дело. Не останавливаешься, не успокаиваешь самого себя. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы изгелекләрне һич тә калдырмаска, омтылырга тиешлебез. Нинди дә булса, нәфил намазлары булсынмы, нәфил уразалары булсынмы, Рамазан тәмам, бүтән ураза, ассаламу алейкум. Юк, алай түгел мөхтәрәм җәмәгать. Уразаларын да вакыттан вакыт дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе булсынмы, 3 айга 3 көн булсынмы, яки башка Гарафа көннәре, Ашура көннәре уразалары булсынмы, аларны калдырырга тиеш түгел без. Ул уразалар нәфил булсалар да, аларга омтылырга. Шулай ук намазлары мөхтәрәм җәмәгать. Әлхәмдүлилләh, таравихларын 20 рәкъат итеп укыдык, башкардык. Ләкин безнең соннары әс булса да, өстәмә намазлар бар. Шулук духа намазлары булсынмы, шулук фарызлар алдыннан яки артыннан башкарыла торган сөннәт намазлары булсынмы, шулук тәһәҗҗүд төнге намазлар булсынмы, менә шуларны да башкарырга үтәргә тиешбез. Һәм шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, ул да булса инде әлбәттә Коръән уку. Коръән китабы безнең өчен шкафта кайдадыр елга бер тапкыр алына торган, тузанын сүртеп ала торган бер китап булырга тиеш түгел. Әлхәмдүлилләh, быелны бер хатым кылдыгыз икән, 2 хатым кылдыгыз икән, 3 хатым кылдыгыз икән, туктамагыз җәмәгать. Дәвам итегез, алып барыгыз. Аллаһ Тәгалә рәхмәтен бирә. Һәм кем дә әйтә икән, мин бит әкрен укыйм, мин бит пока хәрефләрне әз генә таныйм, тәҗвид кагыйдәләрен белеп битермим дип, җәмәгать үз-үзегезне тынычландырмагыз. Коръәнне бер тапкыр хатым кылсагыз, 2 тапкыр хатым кылсагыз, Аллаһ Тәгалә рәхмәтен бирә. Аннан соң алга таба булган хатымнар, алар тагын да җиңелләшә башлаячак. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям, соңгы сүземдә әйтәм, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безне Рамазан тәмамланганнан соң Шәввәл аендагы 6 көн уразаны да тутарга чакырды. Шәввәл аендагы 6 көн ураза ул фарыз түгел, ләкин мустахаб, желательный, нужно к этому стремиться. Пәйгамбәрбез әйтә, кем Рамазан аенда ураза тотып, аның артыннан килгән Шәввәл аенда да 6 көн ураза тотса, аның тоткан уразалары 1 ел ураза тоткан кебек булыр дип әйтә. 1 еллык әҗр савабы бирелер диелә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, 6 көн күп түгел, 30 көн түгел. Ул иншалла җиңел булачак. Бер рәтенә керсәң, бер тырышсаң, ул киләчәк. Һәм соңгы сүзем, күп кенә кеше сорый, бурычларым булса, ничек уразаларны тотып бетерергә? Ягъни, Рамазан аендагы каза уразаларым калса, хәзер инде Шәввәл кирде, Шәввәлнең 6 көне бар. Кайсысын беренче башларга, кайсысын соңга калдырырга ярый дигәндә, мөхтәрәм җәмәгать, әлбәттә, Рамазанның каза уразалары, алар приоритетта булырга тиешләр. Чөнки бу Аллаһ Тәгаләгә карата булган бер бурыч. Это долг перед Всевышним Аллахом. Аллаһның бурычы ул түләнергә иң лаеклы булган бурыч булып тора. Ләкин кемдә кем, ир кеше булсынмы, хатын кыз булсынмы, Рамазандагы калдырган көннәре күп булсынмы, ләкин Шәввәлнең әҗреннән мәхрүм каласы килмәсә, ул җәмәгать башта Шәввәлне тотып, аннан соң Рамазан казасын башкарса да ярый. Ни өчен? Чөнки безнең анабыз Гайша, Пәйгамбәребезнең хатыны, Аллаһ Тәгалә аннан, һәм аның әтисеннән риза булсын, ул әйтә иде, мин ди кайсы бер вакытларда
Рамазандагы булган бурычны Шәгъбәндә тотып бетерә идем дип әйтә. Ягъни Рамазан алдыннан булган ай Шәгъбән аенда тотып бетерә идем дип әйтә Гайша анабыз. Һәм галимнәребез әйтә, Гайша анабыз ди ул бөтенебез өчен үрнәк булган хатын-кыз. Бөтенебез өчен иң тәкъвалы булган сахаба хатын-кызларның берсе дип әйтә. Пәйгамбәребезнең хатыны. Һәм Гайша анабыз müstehab гамәлләрне, müstehab уразаларны тотмыйча калдырган дигән фикер, ул хаталы фикер дип әйтә. Ул бөтенебезнең алдында изгелекләргә омтылды. Müstehab булган, добровольный булган, нәфил булган уразаларны, гыйбадәтләрне башкарды. Һәм шуннан чыгып, кайсы бер галимнәр әйттеләр, шуңа күрә ди, Шәввалның уразасын алдан тотып, казасын соңрак тотып битерсәң дә була дип әйтәләр. Ләкин иң хәерлесе, иң яхшысы башта Рамазанның уразасын каза кыласың, аннан соң инде Шәввалны тотасың дип әйтәләр галимнәребез. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә вакытларыбызга бәрәкәт бирсен. Аллаһы Тәгалә изгелек кылырга мөмкинчелекләр насыйп итсә иде. Һәм һидаят юлында безне нык кылса иде, ахирәттә дә җәннәт бакчаларында бергә очрашырга насыйп итсә иде. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم